Dostlar, monda нәрсә дип уйлыйсыз? Алтын, көмеш, инҗе мәрҗәннәр юк. Монда бу ике кызның берсе әзерләгән Popolo Pomodoro Tomato Super Risotto дигән бер тәмле аш. Ә менә чынлап та инде безнең кунакларыбыз Фәридә Алсу дуэтының. Фәридә әзерләдеме? Алсу әзерләдеме? Белерсез кайчан? Шунда, иртәнге 11-дә. TMTV каналында тәмле көрәш тапшыруында карагыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.